Әлгі турнир бірінші тапқыр мынан 9 ел элек шәһәрнең Вырыпай бистәсендәге мәчеткә йөрүче егетләр инициативасы белән уздырылган иде. Хәзер анда катнашучы яшьләрнең саны елдан-ел арта. Всегда заявок очень много. Все хотят играть, но мы, к сожалению, не можем в регламент войти, проводим турнир одним днем. Турнирны ачканда Ульян шәһәр думасы рәисе Илья Норочкин мондый бәйгеләр беренчедән сәламәтлеккә уңай йогынты ясаса, икенчедән бу безнең бердәмлегебезне һәм көчебезне күрсәтә диде. Ульян шәһәренең адвокатлар палатасы рәисе Венер ханым Браташова да әлге бәйгеләрне бер елында калдырмый, аларга финанс ярдәм дә күрсәтә. Здесь настолько уважительная семейная атмосфера, что такие турниры нужно увеличивать и продолжать в обязательной ситуации. Это только во благо нашей Родины. Ульян шәһәренең Мәдинә мәчете әлге турнирга ел сайын үз командасын куя. Һәм бу әле башкаларга күрсәтә, карагыз әле, мөселманнар, татарлар, әйме, нәрсәгә өндәп йөри. Ара кешмәскә, тәмәке тартмаска, үзләренең саулыкларын сакларга, әйме, һәм дә без монда күрәбез хатын-кызлар да бар. Аларның ирләре шушында уйный, аларның балалары шушында уйный. Руслан хәзрәт белдергәнчә, футболда катнашырга теләк белдерүче егетләр саны елдан-ел арта бара. Барсын да турнирга катнаштыру мөмкин дә түгел. Футбол уйныйбыз инде кечкенәдән, балачагыздан уйнарга тотындык урамда, үзебезнең школда, үзем авылда үсә идек, шуның белән күп кеше җыела идек. Каждый год играем уже, не первый год играем, всегда всех видим, рады всех видеть, всегда новые братья приходят, иншалла, молодежи много. Һәр елдагыча быел да турнирда шәһәр вузларында укучы таҗик, ямән, үзбәк һәм төрекмән егетләр дә катнашты. Ә беренчелеккә Ульяновскидан Бәрәкәт командасы чыкты.